Әлбәттә, Арифулла хәзрәт исән вакытында мин яшь булсам да, ләкин аралашуым булды. Алардан кайбер дәресләр алуга вакытым булды. Әтием Габдулхак Саматов та бик аның белән аралаша иде, хөрмәт итә иде. Һәм соңгы вакытта аның инде Арифулла хәзрәт үлгәч, инде әти картайган көндә аның гыйбадәт кылуы, әлбәттә аның эшен дәвам итү дип аңларга мөмкин. Аның зикрен дәвам итү. Шуңа күрә Алла Тәгалә рәхмәт кылсын андый кешеләргә. Безгә Алла Тәгалә күңелләребезгә тагын да ихлас арттырып бирсә иде, һәм җан гыйбадәтен Алла Тәгаләгә зикрне арттыруны, Алла Тәгаләгә шөкранә кылуны арттырса иде Алла Тәгалә, һәм дөнья ахирәт бәхетле булырга насыйп итсә иде барыбызга. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи.